Кайнар сәлем дуслар. Беренчедән барыгызны да Татарстан Республикасы көне белән котларга рөхсәт итегез. Һәр гаиләгә иминлек телим. Яраткан республикабыз чәчәк атсын. Лайыклы хитта да бүген үзенчәлекле көн. Әйе дуслар, бүген ниһаять август айы җиңүчесе билгеле булачак. Хит-парадта барлыгы 10 җырчы катнаша. Һәм җиңүчене сезнең лайклар билгели. Яраткан җырчыгыз өчен Мәйдан.тв сайтына кереп, тавыш бирә алабыз. Ә без башлыйбыз. Юлия Тахинадан кумирларын кем дип сорадык? Александр Серов, Элтон Джонс, Николай Носков, Григорий Лепс җырларын яратам диде ул. Татар эстрадасыннан Юлиягә Фирдус Тямаев һәм Алсу Әбелханова җатыш икән. Юлияның кумирлары кебек популяр булуын теләп, клипка әкренләп күчигәләр.
Татарстанның халық артисты Ильсаф кумирлар булдыру якын түгел икән. Шулай да ул хөрмәт иткән шәхесләрен санап үтте. Улы буыннан якташым Габдулла абый Рәхимкулов, урта буыннан Зәйнәп Фәрхетдинова иҗат ашый. Чит ил эстрадасында 80нче еллар җырларын бар бит әле, Boney M төркемен һәм Beatlesны тыңлый идек дип сөйләде Ильсаф. Хәзер сезнең игътибарыгызга Ильсафның иҗатын яратучылар өчен клип. Bakkan şişmelerinin su tavuşun yaratam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, yaşağım müterdim uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim uylamadım. Su boyunda su eğlene, Tulgana kübeklene, 18'de 19'da var dünyası eğlene. 18'de 19'da var dünyası eğlene. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım atur şağım müterdim uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim uylamadım. Şakların gel şokların senin de üter eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim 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 uylamadım. Üterdim uylamadım.
Илназ Гариповның кумирлары кем дип уйлыйсыз? Үзе һәм иҗаты кебек үк үзенчәлекле шәхесләр әлбәттә. Мин Григорий Лепс, Стас Михайлов, Волга төркеменең иҗатына мөкиббән ди ул. Күз алдына китерәсезме? Илназ Стас Михайлов белән дуэт башкара яки Волга солисты. Әле тагын шуга да стим. Илназны Сергей Лазаревка охшаталар икән. Икесенә дә кызлар үлеп гашыйк. Күңелләрнең түрләренә бәхет кереп урала. Инде йылы якты бәйрәм, бүген бездә туй бара. Әйдә киттек туйларга. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Татлы булсын, татлы булсын. Туй, туй, туй. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Татлы булсын, татлы булсын. Туй, туй, туй. Туганлаша, кытталаша, ике ясел ике як. Булса иде бу туганлык, кояштан да яктырак, шикәрдән дә татлырак. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Татлы булсын, татлы булсын. Туй, туй, туй. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Татлы булсын, татлы булсын. Туй, туй, туй. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын. Туй, туй, туй. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын. Туй, туй, туй. Котлы булсын, котлы булсын. Туй, туй, туй. Татарстанның ат казанган артисты Рауль Галиевның туган ягы Азнакай районы Камышлы күл авылында зур бәйрәм узган. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, дуслар. Бу чара авыл халкы һәм бигрәк тә балалар өчен оештырылды. Бик теләп кайттым әлбәттә. Тик әти киткәннән соң әни өйдә ялгызы калды. Шуңа хәзер авылга ешрак кайтырга тырышабыз диде Рауль Галиев. Ташлама мине, ташлама, гел минем жаннарымда уян. Актык көннәремә кадәр
ташлама мине хыял, ташлама мине хыял. Ташлама мине, ташлама, ышандырып син мине егет, мәңгі күзләрем йомганчы. Ташлама мине, ташлама мине. Ташлама, рәхәт бит син барлыкны тоеп, йөрәккә йомсын кат типкәнче. Ташлама мине сөеп, ташлама мине сөеп. Ташлама мине, ташлама, гел тур сафлыгыңны чәчеп, соңгы сулышыма кадәр. Ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек. Ташлама мине, яшьлек. Алдагы тапшыруларда Лейсән Ихсановның җырлы моңлы гаиләдә үсүе турында сөйләп алды. Җырчы турында тагын бер кызыклы факт билгеле булды. Ул мәктәптә укыганда сүнгән йолдызларда Сара Садыйковны уйнаган икән. Ай-ай, билгеле, бу роль җырлы булган. Әнә шулай мәктәп яшеннән җырлап йөреп, Лейсән җыр дөньясына кирип киткән.
Bizda bugun qonaqta do'stlar, zo'r sahnaga birinchi odimlarini otlab keluvchi yosh umidli jirshi qizimiz Elvira Raqipova. Salom Elvira. Esenmisiz? Nechuk hallari? Xalar yaxshi, rahmat. Aytar Elvira, mana bizga informatsiya bek oz ma'lum, shunga ko'ra o'zing bilan aybatlab tanishtirib o'zingni qaysi yoqlardansan, qayda tug'ib o'sding, aytganing kim, biliming bormi sening? Men endi Boshqirdiston qizi, Ilish rayonida tug'ib o'sganman. Haligi vaqtda Innopolis shaharida yashaymiz. Kuyovdaman. O'g'lim Asxat degan o'g'lim bor. O, mana subhanalloh. Ayya. Yuqori bilimni Ufa shaharida oldim, Boshqirt davlat universiteti. Davlat agrar universiteti. Mana bek, aytayli biz Boshqirdiston yoqlarida yolqinli qo'ynar salamdan yetkirigali. Salam, ani salamati. Mana bek. Ham endi bolayingada salam yetkiriga deydi. Salam o'g'lim, salam. Salam. Umuman olganda Tatar estradasida kumirlaring kim? Kimlardan tinglaysan? Kimlarni tinglab o'sding umuman? Kimdir mana ko'p jirshilar kimlardir usharga tirishalar. Asini. Ну, бала чактан ук жырга мынга мен тартылдым. Һәм инде татар халык җырларын җырлап үстем. Гомумән инде Илһам Шакиров, Альфия Абзалова, һәм Динә Фатимиргалиеваны бик яратып тыңлыйм. Бүген кемне тыңлыйсың? Бүген инде һаман да шуларны тыңлыйм. Беренче урында. Рус эстрадасыннан кемнәрне тыңлыйсың? Рус эстрадасыннан Полина Гагарина, Айова. О, син бигрәк. Сагдиана. Мощно. Эстрадага нинди өметләр баглыйсың? Инде өметләрем күп инде, ләкин эстрада гына, мин җырга гына. Син канәгатьме бүгенге эстрада белән? Җырчылар әзме, күпме? Җырчылар бик күп, ләкин иң көчлеләр генә кала. Калып бара, шулай бит? Әйе. Ләкин хәзер шундый замана китте. Ну, bir көнлек җырчылар, bir көнлек инде җырчылар, шулай бит. Ә менә bir көнлек җырчы булмасын өчен ни эшләргә кирәк? Тырышырга кирәк. Нәрсә белән тырышырга? Нинди җырлар ит? Такмаклар күбрәк җырларга кирәкме? Яисә мәгънәлерәк, узын, теге суза торган җырлар кирәкме җырларга? Ничек уйлыйсың син? Гомумән, минем шундый ой, җырда гына булырга кирәк түгел. Төрле сферада үземне сынарга кирәк һәм төрле яктан кирип, тырышып. Менә аңлашылды, син аграрный дидең, шулай бит? Укып бетергәнсең. Үзең кем булырга хыялланасың? Мин үземне иң беренчедән әни дип төшендем. Әни, соңнан гына инде җырчы һәм соңнан организатор, оештыручы һәм бер сер сөйлим. Бу клипны, яратканнар сөймәсә клипны үзем монтаж ясадым. Шулаймыни әле субханалла универсаль шәхес икән әле син. Алла версә киләчәктә миңа да бер матур җырга режиссер буларак һәм клипмейкер буларак эшләрсең әле. Шакырын әле син. Һәм әйдәле менә Instagram белән бәйле бер-ике генә сорау биреп алам. Күпме подписчигың бар? 3-4 мең подписчик. 3-4 мең. Бу әйбәт яхшы күренә. Бу 1-2 ел дәверендә тупланган, шулай бит? Әйе. Бу яхшы күренеш, киләчәктә артыр дигән өметтә калабыз. Ә синең өчен Instagram нәрсә ул? Instagram бу минем өчен киләчәк, чөнки менә модага, тенденцияга атлап. Мода белән арттан бару, күзәтеп тору барысында. Шулай дөрес. Безнең балаларыбыз киләчәктә дә бу социаль челтәрләрне белергә тиеш. Без дә белергә тиешбез, чөнки без аларны өйрәтергә тиешбез. Өйрәнмәсәң артта каласың. Бу инде тормыш безне бәйли, шушы социаль челтәрләр белән булган әйберләрне, шулай бит. Һәм әйдәле матур итеп теләкләреңне әйтеп китсәң мәйданнарга, тамашачыларыңа. Дуслар, сезгә иң мөһиме бәхетле булыгыз. Бәхетегез үзегезнең бәхетегезне үзегез ясагыз, алып килегез бу дөньяга. Һәм инде хыялларыгыз артыннан барыгыз. Һәм сезгә күп яхшы кайфлар, матур көннәр, позитив булыгыз. Һәрбер көнегез матур үтсен, позитив үтсен. Һәм клиплар өчен тавышлар бирегез. Әйе, минем өчен тавыш бирегез. Бик зур рәхмәт, син күңелдән килгәнең өчен алга таба да синнән матур җырлар, клиплар көтеп калабыз. Ә хәзер беләсең нәрсә? Нәрсә булыйсың? Минем клип. Әлбәттә, клип, киттек.
Çiçekler uğrar dünyası Көңелнең юк бердә үзгәрәсе Күңелнең юк бердә тынасы Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар безне сөям дисә Артыр иде җирдән яхшылык Яратышып яшик бу дөньяда Теләкләрне чынга ашырып Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бер шат сөям дисә Яшәү көче кунар җаннарга Хисләр белән җырлы моңнар үреп Яратам дип әйтик ярларга Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Тагын бер кунагыбыз Караш төркеме солисты Айназ. Сәлам Айназ. Ничек кайфләр? Яхшы, бик яхшы. Син Сезнең хәлдә? Әйбәт, Аллага шөкер, рәхмәт сорауңа. Бөтен кеше дә сорамый, әйләнә барыбер. Рәхмәт. Айназ, прическа. Шәп, малай. Мотор муенсалар кигәнсең. Тәкә егеткә охшап торасың. Караш төркеме. Караш төркеме өчен Караш татар исеме, шулай бит. Ни өчен сез прическалар, шушы муенсалар, киемнәр чит ил эстрадасына охшатып җырларга, клипларын төшерергә уйладыгыз, эшлисез? Ул чит илдәге төркемнәр, алар топта, алар беренчелектә мировой уровеньда бара. Шуңа күрә без шулай ук татар телен үстереп, трендта иң беренче урында булырга тырышабыз. Чит илгә чыгарга дип уйлыйсыз, шулай бит? Әлбәттә инде Татарстанда да, Рәсәйдә дә, шулай ук чит илдә дә эшләргә тырышасыз. Татар телен мировой уровеньга күтәрергә җыенабыз. О, сез бик зурдан башлагансыз. Бирсен Ходай, амин дигән сәгатьләренә туры килсен. Булай буламы соң? Ничек уңышлар? Тырышабыз әлбәттә. Юк, булай, менә киремнәр, акчалар керәм соң буларыз. Яисә әле үзегез бераз тегән итеп, түгеп үстерәсезме? Ничек соң? Менә урыслар әйтмешли, отдача бармы, отдача? Аллага шөкер, безнең фанатлар бик күп. Безнең канатлар, барыгызга да сәлам әйтәм. Без сезне бик нык яратабыз. Рәхмәт сезгә безнең белән булган өчен. Сез уңайыннан 3 атна буе әйтәм, 4нче атнаны калдырмый, канатларга ялкынны кайнар сәлам, тагын бер кат. Без аларны чөнки яратабыз. Ничек булаймы?
Менә сезгә. Менә канатлар. Бәлки булай да. Бу нәрсәне аңлата? Менә сердечко менә. Нигере? Шулаймы әле? Булаймы ул ничек карый там? Менә шулай тоймы? Кара, сердечко чыннан да. Менә яшәгән сайын күбрәк беләсең икән информацияны. Киттек алга таба, ялгышмасам, син Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендә фольклор музыкасында дәүләт ансамблендә эшләдең, шулай бит? Ничек соң? Шушындый легендада эшләгәч, шундый зур шәхестә эшләп, яра әйтик, шулайрак гадирәк бер төркемгә күчү. Гади түгел инде. Әлегә ул барыбер татар эстрадасында танылып кына килә, әле гади. Киләчәктә Алла берсә шулай ук легендага әверләргә насип булсын. Әлбәттә. Мин Фәйзрахманов ансамблендә, дәүләт ансамблендә мин 4 ел эшләдем. Мин форсаттан файдаланып, Айдар абыйга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Күп ярдәм бирде, күп көч түкте миңа. Минем нәрсә өчен киттем, мин үземнең исемне күтәрәсе килә һәм дә инде менә шулай яшьләрчә шөгыльләнәсем килә, чыгышлар ясым килә. Анда күтәрә булмыйды? Анда ансамбль, анда барысы да теге 100. Бер костюм, 100. Анда үзенчәлегебез бар, һәрберебез аерым, һәрберебезнең үз эше бар, һәрберебез нәрсә өчендер җаваплы. Килешәм. Менә һәрберегез аерым дип әйттең. Без мин инде ай буе һәрберегез белән танышырга өлгердем. Менә син соңгысы, ялгышмасам шулай бит. Һәрберсен бер сүз белән генә тасвирлап күрсәт әле. Менә бер сүз белән генә. Менә мәсәлән башлыйбыз кемдән әйлә? Дамир. Ул безнең сүз остасы. Сүз остасы. Күп сөйләшергә ярата. Молодец. Киттек алга таба. Аннары Руслан, ул безнең психолог түгелме ул? Юк, ул Динар психолог. Динар психолог. Динар, яра Динар дигәндә, Динар ул безнең шәп биюче, рэпер. Шулай Ахунов минем кебек, без бер туган түгел. Безнең туган көннәрдә бер артлы. Минеке 4 июльдә, анысы 5 июльдә теге сойлап алынган кебек. Менә. Аннары Руслан, ул безнең шулай җырчы. Нәрсә дип әйтсәм? Юк, биюче инде без барыбыз да. Хәзер биргә өйрәнде инде. Хәзер биргә өйрәнде. Шуннан да башта килгәндә кемдер бии белә, кемдер бии белми. Шулай дөрес. Шулай күп эш түгеп, күп тир агызып, шулай үз өстендә эшләсәң, һәм үзең турында. Үзең. Син универсаль шәхестер инде, шулай бит. Бигрәк тә Айдар абый Фәйзрахмановта эшләп алгач, инде син күп тәҗрибә топлагансың, бии беләсең, җырлый беләсең. Анда фольклор булгачтан анда татарча биюләр иде. Мин татар биюләрен биергә өйрәндем. Аннары монда килгәч минем спинкам анда тигез. Мин булай иттереп бии башладым дигәндә. Минем бөтенесе көләләр. Кем соң бу? Тырша үзгәрттем. Хип-хоп Хәзер биис. Хәзер булай иттереп биис. Ой, бик рәхмәт. Бик кызык син нәрсә эшләп утырган. Сәгатьләр үзләшеп утырырым. Әйдәле, теләкләреңне әйтеп булсаң, мәйданларга, иҗатыгызны яратучыларга һәм инде әлбәттә егетләрегезгә. Барыгызга да исәнлек, саулык, бер үк ширләмәгез мондый авыр вакытта, һәм дә инде кайфларыгызны төшермәгез, мәйдан белән булыгыз, караш белән булыгыз һәм җырларны тыңлагыз. Менә шулай. Хәзер клип, дуслар. Рәхмәт килүеңә. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре дөрли яна. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре. Yanımda bulmasam da yaşak uyda Süzlerin, senin nazlı sözlerin Başkalar karşıdırsa da özün boyla Ağlarının fikrin Tımla
тыңлама. Тағын инде яңалық Қанымны қыздырма, қышқырма Құлқыңны көрсетме, өз пікірін қоя Сен олардығына тыңлайсың, Қора меңа, қора маңа, бұзына тігісін, Бәлкі керек өзгеру меңа түгіл сеңа өзің, Кімдер олар, ораға уралалар, нешли олар Күншілеріне, елған сөздеріне сен қар тыңлама Yanımda seni gene dilim Min duyarga yerdem yüreğimnin türünde Sen yanda bolsan bәхет gözlerimde Sen yanda bolsan жылы көңілімде Yüreğimde suyuk hislerim Biz birge bulsak da uylarım yırakta Uylama, suyu bilen oynama Bәхет dolu günler güde bizi alda Var dik ağlarına Tыңлама. Зәринә Хәсәншина Instagram сәхифәсендә кызыклы видео урнаштырган. Җырчы мизгел эчендә бизәнгән, ясанган Зәринәгә әверелә. Карау тигәле. Тормышта ничек соң? Тормышта тулайым образ ясар өчен 1-2 сәгать вакыт үтә, җәмәгать. Ашыгып бизәнергә яратмыйм ди Зәринә. Бизәнгәндә ул күзләргә басым ясауын әйтте. Чөнки күз карашы минем өчен мөһим ди ул. Ә менә ирененә кызыл иннек сөртергә тырышмый икән. Иренем булай да зур ди ул җырчы. Ирен кабарткан кызлар хәзерге мизгелдә Зәринәдән көнләшеп куйгандыр мөгаен, Anlatmışsın әлі хаман миңа
Сагынған жилер болып қына шақырасың өзің артыңнан. Шул жилерім әсер етті жаным, мен жилерге қабат сатылам. Жилер болып қына сен келесің қазір яныма. Жилер тынса шаян жилерімні, билеп көңілім өзлеп сағына. Жилер болып қына сен келесің қазір яныма. Жилер тынса шаян жилерімні, билеп көңілім өзлеп сағына. Табиғат көз келе дип пышылдаса да, күңелдә барыбер кояш балкый әле ди Зәринә Асылкаева. Шу ашыктырма вакытны Зәринә, сентябрь айында менә дигән кояшлы көннәр булачак. Хей, булмыйча. Соң халыкның әле бәрәңге аласы бар бит. Эй, анысы турында сентябрь айында тәфсилләп сөйләшеп алырбыз әле. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныңа үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, шәшкәгә шәшкәләр сыңарым. Йөрәгең эшесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр тиз сула димәсен, алтында байлыкта бер көнлек. Гөлләрен китергән мәхәббәт, шәшәкле сөюен гомерлек. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Гөлләрең сөюен билгесен.
Дуслар, лайыклы хит тапшыруында қонақта әлки егеті Ринас Шихапов. Сәлем, Ринас. Сәлем, Илгәрі. Неше кәйфләр? Аллаға шүкір, барысы әйбәт. Исән сау келіп жеттің? Тырыштым. Менә қарайлы, сен эстрадаға ғөмен алғанда соңарып келдің. Неше соңарып келдің сен? Соңарып келмедім енді, мен қар вақытта жырладым. Әмма да лекен публикағына шықмадым. Әмин үшін? Ұялдың? Шулай тіледім, ұялдым. Ұялдың. Ғөмен алғанда, менә нәрсе сеңа әттәргіш берді, менә. Тоқталы, Ринас, бұлай болмас, телевидениеға берге керек, радиоға берге керек жырларын деген кім айтты сеңа? Өзің ме? Өзім келіп жеттім, вақыт өткен сайын. Клиплар түсіресің, шулай бет? Кімдер білән ішлейсің? Альберт деген малай біле ішлейм. Әйбәт кәне клиплар түсіре. Сценарийларын кімдер? Сценарий. Өзім. Өзің? Бигерек. Менә соңғы клипта бик матур итеп табиғатта төшкәнсең, кая төштең шулай табиғат? Кайда бар ул? Нәкъ минем ягым Әлки ягында, ул минем авылымда Әлки төбәгендә минем авылым Әхмәт авылы бар. Шушы Әхмәт авылында шушының орманда төште. Бик зур авыл миңа калса шулай бит. Анда безнең булганыбыз бар. Әхмәтләргә ялкынлы кайнар сәлам. Менә кайчан карама сингл позитив рухта күңелсезләнгәнең булдымы синең? Менә хәзер син күңелсез бастырасың. Күңелсез булгандыр инде күңелсезләнгән чакларда, но әмма дә лекин Ошама вдох-выдох алалы, урыслар әйтмешли. Киттек. Әйе. Күңелсезләнгәнең булдымы, юкмы? Булган чаклар бар инде, күңелсез чаклар да бар, әмма дә лекин ничек дип әйтим инде, позитив булырга тырышам, чөнки ул һәр вакытта яшәргә көч-куәт дәрт бирә. Дөрес. Костюмнарга күз салыйк. Костюмнарны каян аласың, сатып? Төркиядән алып кайтам. Шулаймы? Төрле илләрдән алып кайтам. Тиктергәнең булдымы? Бик сирәк. Менә шундый яшьләрчә имиджны кем сиңа сөйләргә булыша? Үзем? Барысын да үзең. Бер кем дә булышкан юк. Продюсерлар юк? Юк. Барысы да үзе. Җәмәгать күрәсезме нинди җырчы, универсаль җырчы, барысын да үзе булдыра. Ринас, менә үткән тапшыруда без синең елга 3 тапкыр диңгезгә баруың турында сөйләдек. Туйдырмыймы? 3 тапкыр бит ул. 3 тапкырда, 4 тапкырда булганы бар. Акчасын кайдан аласың? Безгә дә әйтәле, бездә барырык шул. Акча төшкән. Акча эшлим инде, эшләргә туры килә. Акчада кемнең күңелендә теләге булса диңгезгә барырга. Менә җәмәгать 5 тапкырда барырга була елына. Дөрес. Килешәм, Ринас, килешәм, әлбәттә шулай. Менә ни өчен син Инстаграмга игътибарны бик әз бирәсең? Күп эшлим, вакытым юк Инстаграмда утырырга. Менә бәлки популярлык тагын да артыр иде күбрәк утырып, үзең турында күбрәк информациялар чыгарып торсаң, яңа җырларыңны, клипларыңны, шул ук үз серләреңне бераз ачып, менә костюм ягына, стиль ягына ничек яшь булып калырга. Бик кирәкдер дип санамыйм. Чөнки инде алай теге биеккә күтәреләм, теге публикага чыгам дип алай андый зур ымтырышлар юк, әмма дә лекин тыныч кына үзем теләгәнчә менә шулай алып барам дип әйтәм. Димәк, җыр бу син төп эшең түгел, бары тик хобби. Хобби. Менә шулай, дуслар, Ринас белән танышып үттек, һәм инде дә Ринас теләкләрен дә әйтеп узалы мәйданларга. Теләкләр? Теләкләрнең иң олысыдыр дип дип уйлыйм, чөнки менә бәхет теләр. Бәхет сүзенә барысы да керә. Бәхетле булыгыз, эшләрегез уңсын, саулык, сәламәтлек булсын. Һәммәгезнең дә үзегез теләгәнчә тормышыгыз барсын. Менә шулай булсын. Рәхмәт, Ринас, менә бит рәхәтләнеп аралашып алдык. Хәзер нәрсә дип уйлыйсың? Җырлап алыйк. Клип. Кыз минем егет чак уйнама көлмә икән, сөймәдә имеш көймәдә тауларга менмә икән. Әйтәләр дуслар көнләпмә, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән.
Агарда үтті гомернең узмасы дип йөрмә икән. Агарды чәчләр агармас, утларга кердә икән. Әйтәләр дуслар күнеләпме, сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Hey! Ne işisin sen? Çayda. Aşağıda bir. İzle. Sonkonda. Sonkonu bir. İzledim. Ne sakattan varsa. İzle sonkonu bir. Hadi ne sakattan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Кадердә хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән. Аныклар үскәнчә яшә, ятка сер бирмә икән. Әйтсеннәр күрше буларны, сез һаман бергә икән. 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 Менә улыслар, көтелгән мизгел килеп тә җитте. Беренче урын өчен ярыш, бик кызу барды. Лайыклы хитның август җиңүчесе кем булды дип уйлыйсыз? Сез һаман бергә икән җыры белән Ринат Шигапов. Ринасны чын күңелдән котлыйбыз. Яңа үрләр теләп калабыз. Дуслар, киләсе атнада сезне яңа унлык, яңа катнашучылар һәм яңа җырлар көтә. Яхшы булачак. Бер атнадан шушы урында, шушы вакытта күрешербез. Сау булып торыгыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.